Сәләмәтсез, эфирдән алыклар вакыты студияда Лина Хәсәншина. Одымнар полилингваль мәктәбе Әлмәттә дә ачылды. Алсу микрорайоны мәктәплегенә түгел, мәчетле дә булды. Калабызда яңа иҗтимагый киңлек барлыкка киләчәк. Бүген билем бәйрәме 3300 әлмәтле өчен бу көн тәүге кабат мәктәп бусагасын атлап кергән көн буларак истә калачак. Ә калабызның мәгариф системасында бүген яңа этап башланды. Шәһәрдә Адымнар күптелле мәктәбен кулланылышка тапшырдылар. Рәдифә Нагыманова дәвам итә. Адымнар полилингваль мәктәбе Алсу микрорайонында Ринат Галиев урама 20 адресы буенча урнашкан. Биредә 1-8 сыйныфларга 773 укучы килде. Тантаналы линейкада Татарстанның беренче президенты, Республика дәүләт киңәшчесе Минтимер Шаймиев, президент ярдәмчесе Шәфәгать Тахаутдинов, район башлыгы Тимур Нугуманов, Татнефть компаниясе генераль директоры урынбасары Рөстәм Мөхәммәдиев, депутатлар, төзүчеләр катнашты. Минтимер Шаймиев билгеләп үткәнчә, агымдагы шартларда төп бурыч белем бирү процессын төзү. Ул замана таләпләренә җавап бирә алырлык булырга тиеш. Белем көч, бу махсус көч, белем аша тыныч шартларда акыл белән, уңышлар белән күп нәрсәгә ирешеп була, диде ул. Белемле меңне егар дип әйтәләр. Поэтому действительно знание не случайное, как мы учили и так помним, знание — это сила. Это сила. Это особая сила. Через знание можно в мирных условиях умом, успехами можно очень много достичь. Дүрт катлы бинаның гомуми мәйданы 24 000 квадрат метр чамасы. Биредә уку һәм административ блоклар, медицина бүлмәләре, 430 урынга исәпләнгән ашханә, 500 урынлы актлар залы, китапханә, зур һәм кече спорт заллары, 2 кәсәле бассейн урнашкан. Бер сменада бер юлы 1224 укучы белем алырга мөмкинлек бар. Кунаклар мәктәптәге барлык уңайлыклар белән четекләп танышып чыкты, мәктәп укучылары белән аралашты. Бүген биредә 32 сыйныф тупланган, аларда уртача 25-30 бала укыячак. Гимназиядә 1-8 сыйныф укучылары өчен триатлон мәктәбен ачуда планлаштырыла. Дәресләр өчен кирәкле инвентарь бар. Мәгариф милли проекты бурычлары нигезендә рус, татар һәм инглиз телләрендә укытыла торган күптелле гомуми белем бирү комплекслары төзү проекты республикада 2019 елдан бирле тормышка ашырыла. Уку йортлары Адымнар белемгә һәм килешүгә юл исеме астында эшләп килә. Адымнар Әлмәт күптелле гимназиясе мондан 1 ел элек төзелә башлап, 11 ай дәвамында барлык эшләре тәмамланып, бүген кулланылышка тапшырылды. Бу Татарстандагы шушындый форматтагы 6-нчы уку йорты. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүген Азнакайның барлык 23 мәктәбендә дә тантаналы чаралар узды. Шәһәрнең иң алдынгы мәктәпләреннән исәпләнгән гимназиядә безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Ныклы белем киләчәкнең нигезе. Мәктәпләрдә һәр бала көтеп алган яңа уку елы башлана. Шәһәр гимназиясында узган тантаналы чарада мәгариф идарәсе методисты Гөлназ Шамсиева, Яшьләр эшләре идарәсе начальнигы Надежда Родионова, шәһәр советы депутаты Азат Валиев та катнашты. Сыйныфка килгән. Бу укучыларга без зур өметләр баглыйбыз. Алар киләчәктә иң акыллы, иң тәртипле, иң белемле районыбызны, гимназияны бөтен республикага танытучы укучылар булыр дип өметләнеп калабыз. Алар безнең шәһәребезнең, районыбызның горурлыгы булсыннар иде. Гимназия районда алдынгы урында исәпләнә, казанышлары зур, коллективы көчле. Гимназия елдагыча конкурсларда, олимпиадаларда җиңүчеләр булып тора. Рейтинг буенча алганда ничә ел рәттән инде безнең гимназиябыз 3-нчелектә. Иң яхшы мәктәпне 5 дип әйтегез, 5-нче урында һәр вакытта без. Инде узган елны безнең уңышлы уку елы булды. Грант алдык без. Туган телләребезне саклау буенча 500 000 грант алдык. Һәм шулай ук укытучыбыз Гөлназ Анасыны шулай ук грантка лаек булды 700 000-га. Это очень волнительный день для нас. Всем первоклассникам желаю хороших оценок, крепких нервов и лучших друзей. Первоклассникам желаю терпения. Всем удачи! Всем первоклассникам и всем ученикам я желаю хороших отметок, а родителям терпения. Киләчәктә үзләренең максатларына ирешеп, үзләренең тормыш юлларын табып, әйбәт кенә тигез, сәламәт булып яшәргә язсыналарга һәм киләсе экзаменнарында яхшы гына тәмамласыннар, мәктәпләрне экзаменнарны биреп, яхшы гына тәмамласыннар. Бу уку елында муниципаль белем бирү учреждениеларына 10 000-гә якын бала юл алачак. Шуларның 705-е 1-нче сыйныф укучылары. Иду в первый класс, всех поздравляю. Иду в первый класс, поздравляю.
Я буду учиться на 4 и на 5. Бу уку елында гимназияда 2 сыйныф булачак. Укытучылар алдында зур бурыч тора, укучыларны билим иленә алып керү. Әтиәниләрне, укытучыларны, балаларны уку елы белән чын күңелдән тәбрик итәм. Аларга уңышлар, сәламәтлек теләп калам. Яшь буынның киләчәге укытучы кулында диләр. Әйе, быелгы уку елында укытучыларга да, укучыларга да уңышлар телибез. Быел Ознакай гимназиясына 1 сыйныфка укырга 39 бала керә. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтнең Алсу микрорайонында тагын бер тантана узды. Нурлы мәчете рәсми рәвештә ишекләрен ачты. Шарада Татарстан Республикасы мөфтие урынбасары Равил хәзрәт Зөфәров катнашты. Агропоселокта мәчет булдыру идеясы Габделәзел хәзрәт Ибрахимовныкы. 2008 елда ул мәчет төзү өчен инициатив төркем булдыра. 1 елдан төзелеш урыны өчен җир бүленеп бирелә. Төзелешне 2010 елда республика президенты Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән башлап җибәрәләр. Бүгенге көн белән мин меңнән бер канәгать Аллаһның биргәненә шөкер мин бүген. Мин сөйли алмыйм, күземә яшь килә. Шушы агропоселок вакытында менә шушы микрорайонда баштан сатагородлар гына иде. 2008 елны сатагородны сүтә башлагачтан микрорайонга хидаят һәм бәрәкәт биреп торучы мәчет булырга тиеш дип ният булды, хыял туды миндә. 2017 елдан мәчет төзелешенә Татнефть компаниясе зур өлеш кертә. 2022 елда монарага ой куела. Мәхәллә халкы әзер булган бүлмәләрдә җәмәгать намазына йөри башлый. Ике катлы мәчет 100 кешегә исәпләнгән. Биредә иратлар һәм хатын-кызлар өчен 3 тәһарәтханә, дини дәресләр өчен уку сыйныфлары, фарз заллары, никах уку һәм исем кушу өчен бүлмәләр, имам бүлмәсе бар. Мәчеттә Рамазан аенда ифтарлар уза, газы, суы кергән, электр энергиясе белән тәэмин ителгән канализация системасы ясалган. Аллаһ субханаһу ва тааля Кур'ан-ы Кәримдә Мәккәдәге төзелгән шушы мәчет хакында әйтә. Дөреслекдә ди, мәчетләр арасында иң беренче булып Кәгъбәтулладагы булган шу мәчет төзелде ди. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля анда ике әйберне китерә Кур'ан-ы Кәримдә. Шушы төзелгән мәчетләрнең максаты һәм алар безгә нәрсә бирә дигәч, иң беренчесе Аллаһ әйтте, бәрәкәт һәм икенчесе һидаят дип әйтте. Сүз уңаеннан бүген республикабызда 48 мөхтәсибәт 1500 мәчет эшләп килә. Аллаһ йортлары яңадан-яңа бистәләрдә, торак пунктларында төзелеп тора. Иң мөһиме, алар буш тормый. Оля Байрамалова, Энҗи Хәсәншина, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүген иртәгә Герцен урамы белән Совет урамын тоташтыручы җәмәгать киңлегендә төзү эшләре тәмамланачак. Ул Риза Фәхретдин исемендәге Мәгърифәт бульвары исемен йөртәчәк. Бүген биредә панны футбол өчен түгәрәк мәйданчык урнаштырылды. Калабыздагы яңа тирәлек хакында без Әлмәт районы башкарма комитеты җитәкчесенең төзелеш буенча урынбасары Денис Косарев белән сөйләштек һәм менә нәрсәләр белдек. Попросили поучаствовать Татнефть, выделили деньги. Мы сейчас Сорадык, Татнефть акча бүлеп бирде. Без хәзер заманча памп-трек төзибез. Бик танылган Легата компаниясын чакырдык. Хәер, эшләр инде тәмамланып килә. Анда беренче дәрәҗә 8 яшьтән балалар самокат роликта йөриячәк. Бераз гына экстремаль, бик куркыныч түгел. ролики, немножко такой экстрим, но он не очень опасный. Районның башкарма комитеты җитәкчесенең төзелеш буенча урынбасары сүзләренчә, Татнефть компаниясе 10 миллионга кеше архитектура формаларын һәм спорт снарядларын урнаштырачак. Денис Косарев сүзләренчә, бирдә декоратив куймада Риза Фәхретдин сүзләре дә урнаштырылачак. Бүген иртәгә бульварда зур канатлар да куелачак. Будет возле Советской ставить. Совет һәм Герцен урамы янында канат куелачак. Алдан ук әйтәм, менә бу сез күрә торган караңгы сызык гарәп бәйләнеше. Өстән караганда ул канаттан канатка кадәр икәнен күрергә була. Такая задумка. Сверху смотрите. Биредәге үзгәрешләр көннән-көн сизелә. Инде бу ялларда төзелеп беткән бульварга килеп ял итәргә мөмкин булачак. Бульвар 4 зонага бүленәчәк. Шәһәр мөхитенә яхшырак туры килсен өчен һәр зона әйләнә-тирәгә яраклы махсус мәйданчыкны үз эченә ала. Мәсәлән, физик-культура көллияты янында спорт мәйданчыгы һәм спорт җиһазлары булган зона оештырылган. Сугыш ветераннары музее һәм мемориал янында тыныч ял итү урыннары урнаштырылган.
Ақтөбе бистәсендә Татарстан Республикасы көнне, Ақтөбе поселогы көнне, нефть һәм газ сәнәгате хезмәткәрләре көнне багышланган бәйрәм чарасы узды. Анда район башлыгы Марсель Шәйдуллин, муниципаль район башлыгы урынбасары Роза Галеева, Ақтөбе бистәсе башлыгы Александр Севастьянов һәм Ознакай нефть идарәсе начальнигы Алмаз Фәритов катнашты. Ақтөбедә узган тантана хакында тулырак алдагы сюжетта. Тантаналы чара Татарстан нефтенең 70 еллыгы исемендәге паркта узды. Мәйданда бистәнең мәгариф учреждениелары, территориаль иҗтимагый оешмалар катнашында күргәзмәләр урын алган. Җыелган халыкны муниципаль район башлыгы Марсель Шәйдуллин сәламләп, районда башкарылган зур эшләрне, социаль объектлар төзелүдә Татнефть компаниясының ярдәмен ассызыклады. Шушы спорт площадкалар, алар барысы да безнең халык өчен. Шуңа күрә инде безгә рәхмәтле булырга, үзебезнең президентыбызга, Рустам Нургалиевичка, үзебезнең нефтьчеләребезгә бик зур рәхмәт. Нефть өлкәсендә зур казанышлар яулаган хезмәт алдынгыларына, юбилейларга, үрнәк гаиләләргә дипломнар, истәлек бүләкләр тапшырылды. Безнең өстәлдә бүген bütün татар ризыклары, балан бәлеше, кош теле, кыстыбылар, татар чәчәкләр, барсы да безнең татар ризыклары дип атала. Һәм шул форматтан файдаланып мин барлык Ақтөбәләрне дә бәйрәм белән котлыйсым килә. Чара Ақтөбе бистәсе һәм район мәдәният йорты артистларының күңелле чыгышлары белән үрелеп барды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачылар, 3 сентябрьдә Әлмәттә нефтьчеләр көн бәйрәм итәчәкбез. Тантанадан туры эфирны 10 сәгатьтән 17 сәгатькә кадәр безнең каналдан карый алачаксыз. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Оля Бейрамалова сезнең белән сау булашабыз, исән-имин булыгыз.